Эфирда Татарстанның күн чыгыш хәбәрләрем. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Караңгылык хөкем сүрә, әлбәттә урам яктырткычлары проблемасын хәл итәләр. Утлар кайда һәм кайчан кабыначак? Саваплы гамәл Зәйнең политехника күллиятендә Рамазан аен зурлап ифтар мәҗлесе уздырдылар. Балалар тәрбияләүдә һәм гаилә традицияларын ныгытудагы хезмәтләр өчен медаль, әлбәттә яшәүче күп балалы ананы хөрмәтләделәр. Март ayında Әлмәтләрдән шәһәрдәге яктырткычлар проблемасы турында 20 шикаят килгән. Халык контроле порталында 5 караңгы участокка шәһәр хакимиятенең игътибарын юнәлтәләр. Светсервис диспетчерлыгына 15 мөрәҗәгать килгән. Узган ел ахырына шәһәрдә яктыртуга мохтаҗ 5 территория исәпләнгән. Аларның берсе Пушкин урамына карый. Ел башыннан ниләр үзгәргән соң? Бу хакта алдагы материалда. Мы поставили вот таких 3 опоры на улице Пушкина. Соответственно, кронштейн, светильник, провели СИП-кабель. Тузган һәм эшләмәүче яктырткычларны алыштыруны Светсервис предприятиесе хезмәткәрләре март ахырында башлаган. Яраксыз хәлгә килгәннәре урынына яңа яктырткычлар куйганнар. Халык контролерлары шәһәрдәге яктырткычлар проблемасын игътибарсыз калдырмый. Светсервиска узган айда Әлмәтләрдән 20 шикаят килгән. 5се халык контроле порталы аша, 15 турдан-туры диспетчерлыкка. Мөрәҗәгатьләрнең күбесе лампочкаларны алыштыруга кагыла. Моның өчен берничә минут вакыт җитә. Хәзер Әлмәт урамнарын 14 меңнән артык фонарь яктырта. 4 территория исә узган ел ахырында караңгылыкта калган. Әлеге җитешсезлекләрне төзәтү өчен 500гә кадәр багана куярга кирәк. Муниципалитет бу эшне 50 миллион сумга бәяләгән. Агымдагы елда һәм киләсе ел башында шәһәрнең 3 районын тулысынча яктыртырга планлаштыралар. Әлегә экономияле вариант карала. Яктырткычларны гамәлдәге баганаларга урнаштырачаклар. Әлегә мондый алым Светсервис җитәкчелеге сүзләренчә 15 миллион сум акчаны экономияләргә ярдәм иткән. Зәйнең политехника күллиятендә Рамазан аен зурлап ифтар мәҗлесе узды. Район башлыгы булышлыгы белән ул быел 9нчы тапкыр оештырылды. Адилә Бурханова дәвам итә. Ел сайын политехник колледжда изге Рамазан айында район шәһәр мөселманнар өчен ифтар ашы уздырыла. Авыз ачу мәҗлесе район башлыгы булышлыгы белән 9нчы тапкыр оештырыла. Күркәм чара Коръән аятлары уку белән башланды. Район башлыгы үз чыгышында Зәйнең социаль-икътисади торышы алда торган эш гамәлләр турында сөйләде. Халыклар дуслыгын ассызыклады. Ифтар ашына мәртәбәле кунаклар да чакырылу иде. Татарстан мөфтие урынбасары Равил Хәзрәт Зөфәров чарада катнашучыларны сәламләде. Инде рөхсәт итегез әввәлән, хөрмәтле мөфтиебез, һәр вакыт безләргә хәер ихсанында гада торган мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламнәрен, котлауларын сезләргә җиткезергә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөселманнар бердәм булып иңгәйең торып ахшам намазы укыды. Ашханада тезелеп киткән өстәлләр артында ифтар ашы оештырылды. Ул изге китап сүзләре, хәзрәтләр вәгазьләре белән аралашып барды. Колледж коллективы елда ураза тотучы мөселманнарга тәмле ризыклар белән мәҗлес оештыра. Мондый мәҗлесләр район шәһәргә уку йортына зур нигъмәт, бәрәкәт, тынычлык иңдерә. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Ветеран үзәгендә ял итүчеләр янына юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе белгечләре, автоинспекторлар килде. Халыкның социаль яктан якланмаган катламы белән эш имин һәм сыйфатлы юллар милли проект кысаларында алып барыла. Ял итүчеләр викторина үтте, юл хәрәкәте кагыйдәләрен кабатлады һәм юлда яктылык кайтаручы фликерларга ия булды. Исрек машина йөртүчеләр юллардагы вазгыять җәяүлеләрне һәм юл хәрәкәтендә катнашучыларны көн саен сагалый. Юл транспорт һәлакәтенә эләкмәс өчен һәм кеше үзе дә хокук бозмасын өчен даими профилактик чаралары кирәк. В круге с красным ободком это запрещающий знак. Это в данном случае не для водителя, для пешехода. Юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе белгечләре, автоинспекторлар ял итүчеләргә хадди куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерү өчен ветеран реабилитация үзәгенә җыелды. Биредә алар еш кунак була. Мы бываем регулярно и к Дню пожилых людей. Без өлкәннәр көнендә дә, җиңү көнендә дә биргә киләбез. Концертлар, әңгәмәләр, профилактик уеннар белән булабыз. Хәзер чираттагы очрашуыбыз уза. Бу юлы ял итүчеләр аеруча күп, 100дән артык кеше. Раз очень большой заезд отдыхающих, более 100 человек. Татарстан министрлар кабинеты киңәшмәләренең берсендә юл куркынычсызлыгы белгечләренә һәм хезмәт министрлыгына социаль якланмаган төркемнәр арасында профилактика белән шөгыльләнергә күрсәтмә бирелде. Пенсионерлар һәм мөмкинлекләре
чикләнгәннәр статистика буенча юл транспорт һәлакәтенә сирәк эләгә, әмма шул ук вакытта алар аеруча яклауга мохтаҗ. Гадәттә фаҗигага башкалар юлыга. Наезды на пешеходов. 8 юл транспорт һәлакәтендә бер җәяүле һәлак булды һәм 8 җәрәхәтләр алды. Получили ранения. Республикада исә соңгы 2 айда 424 аварияда 39 кешенең гомере өзелгән һәм 559 кеше җәрәхәтләр алган. Вот кто из Москвы приезжает, вот зять говорит, у вас, говорит, обезьяны за рулем. Вы знаете, не люди. ну, во-первых, это, конечно, менталитет наш. Ветеран үзәгендә ял итүчеләрнең юллардагы вазгыятькә үз карашы. Әминә Баязитова 25 ел пенсияда, 3-нче төркем инвалид, 35 ел укытучы булып эшләгән. Хәзер ул Габдрахманда яши. Страшно у нас в деревне. У нас, если перечислите вы, вот кто живет по центру Абдрахманова, там в каждом доме почти кто-то погиб. Именно в ДТП? ДТП. Әминә Саматовна Габдрахманларны исерек машина йөртүчеләр борчуын әйтә. Аяк булмаган автомобильчеләрнең ерактан ук күренеп торуында өсти. Чем необходимо руководствоваться, если значение знаков и разметки противоречат друг другу? Ветеран үзәгендә ял итүчеләр уен барышында сорауларга җавап бирде. Юл куркынычсызлыгы кагыйдәләре буенча лекция тыңлады һәм төп кагыйдәләрне хәтерләрендә яңарттым. Аларга фликерлар да тараттылар. Хәзер караңгы чорда Әлмәт юлларында 100 җәяүле күренеп торачак. Соңрак юл куркынычсызлыгы буенча экспертлар Әлмәт балалар йортында һәм социаль яклау бүлегендә булды. Әлмәттә яшәүче күп балалы ана балалар тәрбияләүдә һәм гаилә традицияларын ныгытудагы хезмәтләре өчен медальгә лаек булды. Бүләкләү турындагы указга Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов кул куйган. Анастасия һәм Илнур Галимовлар 17 ел бергә 5 бала тәрбиялиләр. Бәхетле гаилә серләрен алар безнең иҗат төркеме белән дә уртаклашты. Анастасия тормыш иптәше белән студент елларында ук таныша. Яшьләр очраша башлый, ел ярымнан соң гаилә коралар. Тиздән аларның уллары туа. Әнисе белән әтисе аның теләкләренә каршы килми, камил спортчы булырга карар кыла. Соңрак бер артлы тагын 2 уллары һәм 2 кызлары туа. Айман белән Жабар олы абыйлары үрнәгендә спортка кирип китә. Кызлары Раяна, Анастасия сүзләренчә, алар өчен чын бүләк. Кыз улларыннан аерылып тора, кичкенәдән үк аның иҗади сәләткә ия булуы ачыклана. Хәзер Раяна шигырь укучылар бәйгесенә әзерләнә. Кеше кызлары Мәрьямгә 4 яшь, күпчелек вакытын ул әнисе белән үткәрә. Анастасия үзен балаларга һәм гаиләсенә багыштаган, иптәше гаиләне тәэмин итү бурычын үз өстенә алган. Зур гаилә башлыгы булуны ул авыр дип санамый, бигрәк тә олы улы кебек ярдәмчесе булганда. Галимовларның яраткан шөгыле актив ял итү, атта йөрү, спортта һәм сәнгатьтәге казанышлары дингә каршылык тудырмый. Гаилә башлыклары өлкәнәйгәч кенә дингә килгән. Беренче уллары тугач, Илнур мәчеткә йөри башлый, дин кардәшләре белән аралаша. Өйгә кайткач исә белемнәрен хатыны белән дә уртаклаша. Тора-бара ислам аларның тормышында мөһим роль уйный башлый. Хәзер алган белемнәре аларга балалар тәрбияләүдә ярдәм итә. Гаилә башлыгы әйтүенчә, Аллаһы Тәгалә аларга сынауларга караганда күбрәк яхшылык җибәрә. 24 мартта Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов Анастасияны балалар тәрбияләүдә һәм гаилә традицияларын ныгытудагы казанышлары өчен медаль белән бүләкләү турында указга кул куйган. Әни кеше исә бүләккә бергәләп лаек булганнар дип саный. Һәр әни өчен иң мөһиме игелек һәм мәхәббәт тию. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан Баулыда Татар кызы район бәйгесе узды. Анда шәһәр һәм авыл балалар бакчаларыннан 10 кечкенә кызчык катнашты. Ләйсән Сәйдгәрәева дәвам итә. Татар кызы бәйгесе буласы көнне Баулының Рябинка балалар бакчасында үзгә бер җанлылык сизелде. Бирегә районыбызның балалар бакчаларыннан 10 кечкенә кызчык килде. Матур милли киемнәрен киеп, чыгыш ясарга әзерләнеп тә куйдылар. Хәзер сезне үзем белән таныштырып китәрмен. Әтим Динар, әнем Ләйсән, мин аларның иң яраткан кызы булам. Әнем дә бар, Алихан, уйнап, көлеп, җырлап, бәйгеп яшимен. Бәйгене оештыруга Рябинка балалар бакчасы хезмәткәрләре аеруча күп көч куйган. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы быел. Шушы уңайдан инде безнең балалар бакчасы отдел образования белән бергә шушы матур бәйгене оештырырга булдык. Чөнки татар теленә быел аеруча нык игътибар бирелде. Бәйге 2 этаптан торды. Беренче этапта кызлар үзләре белән таныштырдылар. Мин гади ала кызы, апыйнан сәнгәсе мин әнимне йолдызы, җырлыймын да, бириймын да, әнигә дә булышам. Барлык катнашучылар да яхшы әзерлек белән килгән иде. Махсус тектерелгән милли киемнәр, бәйгечеләрнең үз сүзләрен тотышлары, татар телендә камил сөйләшүләре, кызларның һәм тәрбиячеләрнең тырыш хезмәте нәтиҗәсе. Кайдан
наші сети, unutmayın telebizne, Sileşip tatar dilinde, kursatты kuzebizne. Кызлар бәйгедә шын артистлар кебек чыгыш ясадылар. Үзләренең иҗади сәләтләрен, җыр биюгә осталыкларын күрсәттеләр. Чыгышларны дәрәҗәле жюри бәяләде. Җиңүчеләрне билгеләгәндә кызларның татар телендә сөйләшүе, сәхнәдә үз-үзен тотышы, артистлык осталыгы, чыгышларның оригиналлеге төп критерийлар булып торды. Нәтиҗәдә барлык катнашучылар да төрле номинацияләрдә җиңүче исеменә лаек булдылар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.